Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Казанда цифрлы үсеш форумы эшли, виртуаль чарада бүтән дөньядан 7000-дән артык белгеч катнаша. Иң оста такси йөртүче кем? Казанда һөнәр осталарының конкурсы үтте. Авылда мәдәнияткә игътибар арта. Яшелүзән районында республика программасы буенча яңа клублар ачыла. Казанда цифрлы үсеш форумы башланды. Әлеге виртуаль чара бүтән дөньядан 7000-дән артык катнашучыны берләштерде. Алар тагын 3 көн дәвамында кешеләрнең яшәешен һәм дәүләт эшчәнлеген җиңеләйтергә тиешле алдынгы технологияләр турында фикер алыша. Банк хезмәтен рәсмиләштерү хәзер озак чиратларга бәйле түгел. Клиент финанслар белән мөстәкыйль эш итә, ярдәм сорап читтән торып мөрәҗәгать итә ала. Банкның мәгълүматлар базасы мобиль кушымтада күренә. Шуңа күрә инвестицияләр белән идарә итү җиңелрәк, озак көтәсе түгел. Мы продолжаем как страна быть в тройке лидеров по проникновению финансовых технологий, поскольку мы в свое время много вкладывали в технологии и на уровне инфраструктуры, и на уровне банков, и на уровне регулятора, и продолжаем активно двигаться в этом направлении. Цифрлы технологияләрнең камилләшкән чоры пандемиягә туры килде. COVID-19 инновацияләргә стимул булды. Сколково фонды халык һәм дәүләт уңайлыгы өчен 50-дән артык стартап акыллы карарлар тәкъдим итте. Иң мөһиме, видеоаналитика системасы кадрдагы 40 кешенең тән температурасын өлчи ала. Мы довольны тем, что передовые регионы такие... Без Татарстан Республикасы, Мәскәү, Иваново өлкәсе кебек алдынгы төбәкләрнең тиешле цифрлы технологияләрне тизрәк кертүенә шат. Цифрлы алгарыш турында Казан Digital Week онлайн форумында сөйләштеләр. Мәйданчыкта традицион процессларга заманча карашлар белән уртаклаштылар. Профессионалов надо готовить со школьной скамьи, понимая важность вопроса. Мы уже с 2004 года подключили все школы республики к интернету. 1 сентября текущего года 100% школ республики подключены к высокоскоростным оптиковолоконным сетям. Дискуссияләр дистанцион рәвештә алып барыла. Бүтән дөньядан 7000-дән артык катнашучы һәм 263 спикер. Мондый масштабтагы онлайн форум Россиядә беренче тапкыр уздырыла. Безнең төп максатыбыз Россия дөнья базарында кирәкле инновацион технологияләр, сервислар һәм продуктларның барлыкка килү урынына әйләнсен. Россия һәм чит ил IT компанияләренә безнең илдә эшләү һәм бизнесларын үстерү уңайлы булсын өчен барысында эшләү. Барлык алдынгы фикерләр Казанда берләшә. Катнашучыларны Татарстанның цифрлаштыру һәм милли байлыгы дөньясына алып керәләр. Сәнгать осталары Татарстанның мәдәни кодын ачса, экспертлар цифрлы киләчәккә ачкычлар бирә. Идел Кыямов, Регина Сафиуллина, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Шәһәрне белү, ышанычлы йөрү, беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләре һәм пассажирлар белән әдәпле аралаша белү, иң яхшы машина йөртүче критерийләре әнә шундый. Казанда Россиядә таксида иң яхшы йөртүче исеменә конкурс узды. Тулырак киләсе репортажда. Змейка, параллель парковка, гаражга керү һәм теория барысы да автомәктәптә кебек. Һәр кешенең машина йөртү тәҗрибәсе зур булса да, конкурсантлар барыбер дулкынлана. Адреналинчик такой все равно присутствует, потому что волнуешься. Автомобиль өстендәге су тутырылган стаканнан суның тамчысын да түкмәскә, такси йөртүчеләргә иң катлаулы биремнәрнең берсе шул булды. Внутри слова немного. Стаканны бераз селкетте инде, кайберәүләр суны түктең, икенчеләре бераз гына диде. Кызык булды. За каждый правильный ответ начисляется 1 балл. Ярышта катнашучылар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүгә, автомобильне ураштыруга, беренче ярдәм күрсәтүгә кагылышлы 20 сорауга җавап бирергә тиеш иде. Татарстан тарихы турында да сораулар булды. Понял, что есть некоторые вещи, которые нужно поднатаскать, изучить. Основная цель и задача проекта – это популяризация профессии водителя такси. Проектның төп максаты такси йөртүче һөнәрен популярлаштыру, җиңел таксида пассажирлар йөртү иминлеген арттыру һәм такси йөртүче һөнәрен камилләштерү. Татарстанның төрле шәһәрләреннән 15 катнашучы төбәк дәрәҗәсендә иң яхшы исем өчен көрәште. Җиңүче Сочига Формула 1 трассасын яулар өчен бөтен Россия конкурсына җибәрелә.
Фарис Мөхәммәтов, Алсу Хәбибуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бөгелмә шәһәрендә 8-нче милли моң дини җырлар һәм мөнәҗәтләр фестивале булды. Элек ул төбәк-ара статуста иде. Быел исә бөтен Россия күләмендә узды. Тулырак киләсе язмада. Фестиваль Татарстан дини нәзарәте, Бөгелмә районы мөктәсибәте һәм шәһәрнең татар мәдәният үзәге ТСРның 100 еллыгы һәм мөфтият игълан иткән Туган тел елы уңаеннан үткәрелде. Шарага Чиләбе, Ульяновский, Оренбург өлкәләреннән, Владивосток, Екатеринбург шәһәрләреннән дә килергә теләк белдерүчеләр булган. Бәйгегедә республикабызның 8 һәм Башкортстанның 2 районыннан килгән җыр башкаручылар үзара көч сынашты. 6-12 яшьлекләр, 13-17 яшьлекләр, 18 яшь һәм оннан өлкәнрәкләр аерым төркемнәрдә осталыкларын күрсәтте. Мөнәҗәт башкаручыларының иң кечкенәсенә 6, ә иң өлкәненә 82 яшь. Олы яшьтәге Рәшидә Фәрлукшина яшьләрдән калышмый, хәтерле булу белән күпләрне сыкландырды. 6 яшьлек Ирүзә Шәрәфетдинова тамашачы күңелен үзенең самимилеге белән яулады. Ул сабак мөнәҗәтен башкарды. Мәртәбәле жюри җырчыларның башкару осталыгына да, образлы эштәлекне эмоциональ яктан бирә белүгә дә, дикциягә дә, интонациягә дә, сәхнә костюмының ислам кануннарына туры килүенә дә игътибар итте. Җиңүчеләр исемлеген Татарстан дини нәзарәтенең рәсми сайтында карап була. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Татар теленнән белем тикшерү татарча диктант дөнья күләм акциясе 26 сентябрьдә онлайн форматта узачак. Акциядә катнашырга дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та теләк белдергән. Бу хакта бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе Ленария Мөслим матбугат очрашуында хәбәр итте. Быелгы ният ТСРның 100 еллыгына багышлап 100 мең кеше туплау. Барлыгы 555 сүз чыга, 3 диктор, 3 текст, 30 ил һәм 62 төбәк катнашырга җыена. Татарстан өчен Ибраһим Гази, Россия төбәкләре өчен Нәби Дәүли һәм чит илләр өчен Авзал Шамов текстын сайлаганнар. 3 автор да Бөек Ватан сугышында катнашкан. Текстлар бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Санитар-эпидемиологик шартларны үтәп, халыкны традицион форматта аудиторияләрдә дә җыеп булачак. Моның өчен аудитория җыярга теләгән филолог экранда күрсәтелгән сайтта теркәлү узарга тиеш. Без инде барлык татар оешмалары булган ул 62-гә якын төбәктә уза быел. Һәрбер илләрдә, күбрәк ул СНГ һәм Европа илләрендә катнашучылар күбәйде. Быел ниятебез ТСРның 100 еллыгы белән бәйләп 100 мең катнашучыны җыю. Быел санитар-эпидемиологик ситуацияга бәйле онлайн форматта уздырырга булдык. Аны чынлап да кем бакчада утырган кеше дә, өйдә, офиста утырган кеше дә, һәрбер кеше үзенең смартфонын яки телевизорны кабызып, кушып экраннарны үзе мөстәкыйль рәвештә дә яза ала, шулай ук кем үзенә җаваплылык ала, мәйданчыкта оештыра ала. Казан дәүләт аграр университеты базасында йөзем үстерүчеләрнең төбәк-ара форумы тәмамланды. Уку йортының укыту тәҗрибә үзәгендә иң яхшы йөзем сортлары күргәзмәсе дә оештырылды. Тулырак киләсе язмада. Әлеге чараны Татарстан бакчачылар оешмасы, Аграр университет һәм Республика авыл хуҗалыгы министрлыгы менә 12нче ел рәттән оештыра инде. Соңгы елларда республикабызда, шулай ук Россиянең Идел буе үзәк төбәкләрендә дә йөзем үстерүчеләр арткан. Шактый гына уңыш үстереп алучылар да бар. Форум үзара тәҗрибә уртаклашу үзәгенә әйләнде. Мы очень рады, что Казанский аграрный университет Безнең уку йорты Идел буе төбәге йөзем үстерүчеләренең тәҗрибә уртаклашу, төрле сорт йөземнәр күргәзмәсе үзәге булып тора. Без хезмәттәшлекнең ныгуына, яңа хезмәттәшләрнең кушылуына бик шат. Яңа сортларны сынау, үстерү буенча тәкъдимнәрне карыйбыз. Иң яхшы тәҗрибәне төрле төбәкләргә таратабыз. Форумда һәм күргәзмәдә Россия төбәкләреннән теләгән һәр йөзем үстерүче катнаша ала. Баштан гаризалар кабул ителде. Я представляю Тверскую область, можно так сказать. Виноградарством мы занимаемся. Безнең Тверь өлкәсендә дә йөзем үстерүчеләр арта. 13 ел инде шөгыльләнәбез. Һава торышына бәйле рәвештә иртә өлгерә торган йөзем сортларына күбрәк игътибар итәбез. Нигездә техник сортларга өстенлек бирәбез.
Күргәзмәдә илнең төрле төбәкләрендә үстерелгән yüземнең күп төрле сортлары күрсәтелде. Алардан авыз итү мөмкинлеге дә бар иде. Иң яхшы дип тапкан сортларга һәркем үз бәясен бирде. Иң күп бал җыйган сортлар авторларына 8 номинация буенча бүләкләр өләшенде. Yüземнең шикәрлеге, иң зур тәлгәшләр, тәмнәре исәпкә алынды. Иң яхшы yüзем коллекциясендә ачыкладылар. Виноградарство как таковое – это довольно-таки относительно молодая отрасль. Yüzüm үстерү әле республикабызда яшь тармак. Шуңа да карамастан, шушы форумны 12нче тапкыр үткәрәбез инде. Катнашучылар саны да елдан-ел арта. Быел Татарстаннан, шулай ук Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләреннән, башка төбәкләрдән 24 оешма вәкиле катнашты. Шәхси хуҗалыкларда, дәүләт предприятиеләрендә yüzем үстерүчеләр үзара тәҗрибә уртаклашты. Yüzem үстерүчеләрнең тәҗрибәсе турында басмаларда нәшер ителә. Аларны төрле төбәкләргә таратырга җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Мәдәният ил-күләм проекты кысаларында Татарстанда 37 клубка капиталь ремонт ясау һәм 17 яңа клуб төзү планлаштырылган иде. Аларның күбесе сафка басты һәм халыкка хезмәт итә. Зур театр биналары белән бер рәттән республика авылларында җыйнак кына күп функцияле үзәкләр дә ачылды. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да Яшелүзән районының Уразлы авылындагы нәкъ шундый үзәкне ачуда катнашты. Кунакчыл бездә халык нинди генә чара үткәрергә җыенмасын, башта Казан аса, хәтта яңгыр да комачауламый. Әнә шулай Уразлы халкы яңа клуб ачуны бәйрәм итәргә җыена. Күптән түгел ясадылар, бик тиз эшләделәр, рәхмәт эшләүчеләргә. Бик әйбәт булай күренә. Ну, аннан соң тора-бара эшләр. Уразлыда мәчетнең клуб булып кулланылганын хәтерләүчеләр дә шактый әле. Шатлана куана бәйрәм күрергә беренче булып нәкъ менә алар өлкән буын килгән. Әйтеп тә бетерә торган түгел. Безнең гомердә моны шикелле әйберләр булмады. Менә хатлыкка туры килде. Куанып яшибез. Рәхмәт сезнең әммәгезгә дә. Мондый чараларда рәхмәт сүзе еш яңгырый. Яшелүзән районы җитәкчесе Михаил Афанасьев җирле авыл башлыгына күп функцияле үзәкнең символик ачкычын тапшыргач та, авылның хезмәт ветераннары Суфия Шәйхетдинова һәм Мәүлия Мөхәммәтҗанованы ТАССРның 100 еллык медальләре белән бүләкләде. Барыгызга да эшчәнләргә рәхмәт ул. Өр-яңа мәдәният үзәгендә әй туе уздыручылар шатлыгын уртаклашырга Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов кайткан иде. Ул күп функцияле үзәккә җиһазлар алу өчен 100 000 сумлык сертификат тапшырды. Бу клуб матур итеп эшләр дип ышанабыз. Без чөнки монда инде министрыбыз, Ленар Хакимҗанов белән төзелеш вакытында килгәнлек, монда коллективны беләбез, клубта эшләүче кешеләрне беләбез. Авыл советын беләбез, шуңкыр аларның бөтенесе алар янып тора эшләргә дип. Авыл халкы безнең бик тырыш, эшчән, моңа бик сәләтле кешеләр. Шуңа күрә инде без бу бинада матур чаралар үткәрәбез дип ышанып калабыз. Күп функцияле булуның хикмәте шунда. Биредә китапханә дә урнашкан. Аның мөдире Лилия Шәйхетдинова инде картотекаларда төзи башлаган. Китап киштәләре дә шактый бай күренә. Моны якташларын котларга кайткан Лия Захидуллина да искәртте. Уразлы авылы ул минем өчен якын җир. Туган безнең нигез монда. Шуңа күрә менә әнинең чишмәсе дә хәзер монда. Шуңа күрә дулкынланып кайтасың инде. Дулкынланып кына түгел, әллә нинди менә аңлатмаслык хисләр туа. Менә генә түгелдер ул. Менә һәрбер кешенең ниндидер якын, бик якын җире бардыр. Менә минем өчен Уразлы. Мәдәни үзәккә Лия ханым истәлекле бүләк тә тапшырды. Аның әнисе исемен йөрткән чишмә суына халык яратып йөри. Янәшәдә генә 3 ай эчендә калкып чыккан үзәк тә Уразлы һәм тирә-як авылларның яраткан мәдәни үзәге булыр дип төзелгән. Һәрбер авылның тормышы, мәдәният, иҗат тормышы ул авыл халкыннан да тора. Бу авыл инде, бу Уразлы авылы ягы, яки авылы яклары бик актив бу яктан. Мәдәният үзәге ачылу халыкара тынычлык көненә туры килгән. Шуңа да тынычлык кошлары күгәрченнәр очыруда әлеге клубта берсеннән-берсе матур чаралар үткәрергә канат куйды ди клуб мөдире Тәскирә Фәйзуллина. Әлеге өр-яңа сәхнә түрендә канатланып Татарстанның җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Бөйік жеңүнең 75 еллыгы уңайыннан Татарстан Республикасы районнарында бик күп чаралар үткәрелде. Буа районында якташлык җәмгыяте тарафыннан башкарылган хезмәтләр аеруча игътибарга лаек. Үрнәк алырлык эшләр турында хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Бөек Ватан сугышына Буа районыннан 10 меңнән артык кеше китә. Шуның 7 меңе туган ягына әйләнеп кайтмый. Яу кырында мәңгелеккә ятып кала. Кайтканнар да арабыздан көннән-көн сирәгәя, вакытны туктатып булмый. Кадерләрен белеп калырга өлгерсәк иде. Бу җәһәттән районда эзлекле эш алып барыла. Һәр ветеран исәптә, кадер-хөрмәттә. Туган як өчен жан атып йөрүче Буа якташлык җәмгыяте тарафыннан да сугыш ветераннарына һәр вакыт игътибар һәм ихтирам күрсәтелә. Сәбәп эзләп яисә истәлекле көн уңайыннан гына түгел, ел әйләнәсе диярлек ветераннарга багышлап махсус кичәләр, төрле очрашулар үткәрелә. Сугышны башыннан ахырына кадәр кичкән. Шул исәптән генералның шәхси шоферы булган Шәяхмәт Солтанов 1926 елга тумышы белән ул Әлки авылыннан. Бер көтү кунаклар килеп кергәч бераз уйланып торса да, авылдашы Шәһретдин малайын таныды. Күрше икәнен дә хәтерли. Шәяхмәт абыйның агач кабиналы ЗИС-5 машинасында йөк ташучы булып эшләгәнен Раил Зияддинов янына утырып үзе исенә төшерде. Машинасын кабызы булмыйдыр, минем куллары ортып бетә бара-бара дине. Әлбәттә, кунакка буш кул белән йөрмиләр. Ирек Закиров якташлар җәмгыяте исеменнән күчтәнәч тапшырды. Нәрсәгә мохтаҗ булуы белән кызыксынды. Кардыла обижать этмиләр бар. Аллаһ ашкан. Йөзгә җитәргә уйлап торамы? Былай шаярткач димәк, 100гә җитәргә дә өмет бар. Очрашудан кәефе күтәрелеп киткән Шәяхмәт абый кунакларын хәтта ишеккә кадәр озата килде. 97 яшьлек Нури Гомәров кунакларны үзе яшәгән подъезд төбендә үк күптәнге туганнарын күргән кебек елмаеп каршы алды. Сугыштан ул 1951 елны гына кайта. 4 баласы карамагында яши. Мөмкинлек барында ялгыз торуны хуп күрә. Аллаһның биргәненә шөкер. Яшән суга рәхмәт, әпистырмаган бөтен җанына сатылый бар. Ветераннар өчен бәхет һәм мул тормыш кагыйдәсе бик гади икән лабаса. Иң мөһиме өстәлдә икмәк булсын. Нурый Гомәровка исәнлек саулык теләп саубуллашканнан соң Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре яңа авылда гомер итүче Әнвәр Низамов белән очрашты. Әнвәр абыга нәрсә кирәк? Нинди мие бар, мохтаҗлыгы бар. Якташлык җәмгыять полностью biz üstüne ala bütün zatratlарын, bütün nilәрен дигәндәй, без аны тәэмин итеп торачакбыз. Әнвәр абый әле субханалла авылның беренче егете диярлек. Яшәү дәрте сүнмәгән, картлыкны да бусагадан кертмәгәнгә охшап тора. Гармонда уйнарга ул сугыштан кайткач өйрәнгән. Каян мөмкинлек булсын инде ул заманда. Ярый Норлатка барып мәктәптә укыдым, бераз фототүгәрәккә йөрергә өлгердем дип искә ала яшьлек елларын Әнвәр абый. Шул да аңа бик ярдәм иткән. Әлеге фотоларны фронтта вакытта төшергән. Ул 1418 көн барган сугышның һәр көнен сәгатьләре белән искә төшереп сөйли ала. Әлеге картага сугышчан юлын тамгалап куйган. Хәзерге вакытта дөрес ветераннарыбыз күп калмады. Ну шулай да хөкүмәтебез безне бик каты карый. Бик каты карый. Бөтен нәрсә кирәк, барысын тәэмин итә. Нәрсә санаторийга барасыңмы, башка бер эшлисеңме, или больницага барасыңмы? Үзенең соңгы вакытларда укол салдыртканы да юк, системада куйдыртмаган. Октябрьдә 3 ел була хастаханәгә бармаганыма ди утны суны кичкән ветеран. Я җәяү йөри, яисә әнә шушы 2 тәгәрмәчле тимер атта җилдерә. Һәр көнне 4 километр ара үтәм. Мен инде һәр бөтен юл танып бетерделәр. Бөтен тирәяк шоферлар да кычкыртып узалар.
Шулда анасын кайтар. Менә шундый ярамый йөрмичә хәрәкәт кирәк. Хәрәкәттә бәрәкәт икәнен беләбез дә кебек, ләкин Әнвәр Низамов үз үрнәгендә исбатлап күрсәткәч үтемлерәк. Ә киңәшләре төпле, озак еллар мәктәп директоры булып эшләгән ветеранның үзен шушылай зурлап хәл белергә кайтып йөрүче бу якташлык җәмгыятенә дә бик рәхмәтле Әнвәр Низамов. Якташлык җәмгыятенә бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәт яусын тагын бер кат әйтәм. Һәммәгезгә дә исән-сау яшәгез, бәхет булып яшәгез, сугышлар булмасын. Олы кешенең юктан гына күңеле була. Дөресен генә әйткәндә, 100нче дистәне тутырып килүче ветераннарга матди ярдәмнән бигрәк бер җылы сүз, хәтер, игътибар кадерлерәк. Моны буа якташлык җәмгыяте дә бик яхшы аңлый. Шуңа да 2020 елдан хәтер проектын башлап җибәргәннәр. Буа районында биткән авылларның барысында барлап, анда Бийек Ватан сугышында катнашкан кешеләрне, фронтовикларны, аларның фамилияләрен табып, һәр биткән авыл урынына бер хәтер ташы дип әйтик инде без аны. Иң катлаулысы хәтер ташына исемлек төзү. Чөнки авыллар биткәнгә күрә сорарлык кеше дә калмаган. Шуңа да архивлар аша эзләтәләр. Әлбәттә, сугышта катнашучыларның туганнары да мөмкин кадәр ярдәм итә. Исемлек 3 төрле: сугышка китеп, яу кырында ятып калганнар, исән кайтучылар һәм хәбәрсез югалганнар. Дамир Закиров тарафыннан проектлаштырылган әнә шушындый барлыгы 36 хәтер ташы әзерләнә. Алексеевка, Харнавары һәм Үгез Куага авылларында хәтер ташлары быел ук куелды. Мәңгелеккә яу кырында ятып калучыларның туганнары өчен бу аеруча зур бүләк. Үгез Куага авылыныкылар койма белән дә әйләндереп куярга өлгергән. Әлеге изге эшне башлап йөрүче буа якташлык җәмгыятенә халык йылы-йылы рәхмәтен җиткерә. Халык рәхмәтенә ирешкәнгә күрәсең, республиканың иң яхшы якташлык җәмгыяте республика конкурсында буа якташлыгы һәр вакыт беренче урынга лаек була. Якташлык җәмгыятенең эше күп кырлы. Ул бер яктан хәйрия бүләкләре ясау, икенче яктан китап бастыру, үзебезнең районның, авылларыбызның, шәхесләрнең тарихын өйрәнеп, аларны китапта язып чыгып нәшрият итү дигән безнең төрле юнәлешләр бар. Кайсы гына юнәлешне алсак та, якташлык җәмгыяте район җитәкчелеге белән бергә ярдәмләшеп эшли. Сугыш ветераннары белән очрашу районның социаль хезмәт күрсәтү бүлеге белән берлектә оештырылса, мәгариф, мәдәният идарәсе һәм мөхтәсибәт белән дә уртак эш гамәлләре шактый. Туган якка, туган нигезгә, нәсел тамырларыбызга карата мәхәббәт хисе безне җыя, очрашкан сайын якташларыбызга ярдәмгә өнди дип аңлата буа якташлык җәмгыятенең нәтиҗәле эш итү серен Ирек Закиров. Фронтта утны-суны кичкән сугыш каһарманнары бер-бер атларыбыздан мәңгелеккә китә шул. Репортажда исеме телгә алынган Шаяхмәт ага Солтанов та шушы көннәрдә генә гүр иясе булган. Туганнарының, якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Урыны җәннәтнең түрендә булсын. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Иртәгә сәгать 9-да очрашырбыз. Исән